Бу көннәрдә Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры үзенең 87 яшен билгеләп үтте. Әлеге чарада театр артистлары тамашачыларны үткәне һәм бүгенгесе белән таныштырды. Легендар «Сүнгән йолдызлар» спектакльдә күрсәтелде. Чарадан хәбәрчебез репортажы. Театр үзенең туган көнен үткән юлның данлы театр дип исемләнгән чара белән башлады. Бүген репертуарында 36 спектакль бар, шуның 6-сы балалар өчен. Без инде үзебез артистлар белән җыйналып, менә 1933 елның 6 ноябрендә ничек йөргәннәр, ат арбаларында шулай итеп утырып, ат арбаларына шулай итеп киенеп, шул вакыттагы шикелле иттереп, Шәле авылына бардык. Анда без беренче спектакль булган. Шәле авылында ничек итеп шул вакытта каршы алган булсалар, кыймак пешереп һәм тары буткасы пешереп каршы алдылар безне. Артистларыбызны котлап алдык. 87 яшь, ул кеше өчен генә күп гомер. Театр өчен әле ул бик аз гомер. Аның юлы узын булсын иде. Беренче көннәреннән үк тамашачыларны афиша төрлелеге белән шатландыра. 88 елларда ул вакытта Камал театры бу бинадан чыгып китеп, әле Тинчурин театрына кирмәгән вакыты, кирип өлгермәгән вакыты. Ул вакытта без шушында бу зданиедә бер бүлмәдә актерлык сәнгате дәресләрендә үткәрә идек. Шуннан соң бит инде сәхнәгә төшеп, үзебезнең теге монологларны, шигырьләрне кабатлый торган идек. Менә кем уйлаган бит шул вакытта шушы сәхнәдә шулай итеп басып торган моментлар һәм шушы театрда мин эшләп китермен дип. Шарланган уйнау усталыгы, драматургия һәм бүгенге чын барлыкны яхшы белү булар барысы да Тинчурин театры спектакльләренең үзгә яклары. 87 ел эшләү дәверендә театр үсеп килүче буынга эстетик тәрбия бирүдә, татар телен, татар мәдәниятын саклап калуда зур роль уйнап, Татарстан Республикасының мәдәни үсешенә саллы өлеш кертте. Алия Галиуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.